Зейде иң яхшы юл иминлеге сагы инспекторларын тәбрикләделәр. Алар 3 июльдә һөнәри бәйрәмнәрен билгеләделәр. Зей Ичке эшләр бүлегенең юл иминлеге сагы инспекциясендә Рамил Гарифуллин җитәкчелегендә 12 кеше хезмәт куя. Мактауга лаеклы һөнәр ияләрен район җитәкчелеге дә котлады. Каждый день выходите на службу в жару, в холод, всегда на улице. Это большой труд, это дорого стоит. Работа тяжелая, но дело оно благородное. Из-за этого, коллеги, выражаю большую благодарность. Ваша работа, она очень нужная, очень важная. С каждым годом растет количество автомобилей. В связи с этим у нас увеличивается и интенсивность движения на дорогах. Хезмәтләрендәге уңышлары өчен юл хәрәкәте инспекторларына район башлыгының мактау грамоталары тапшырылды. Күп еллар шушы өлкәдә хезмәт куйган ветераннар бәйрәмнең кадерле кунаклары, төпле киңәшләре белән һәрчак ярдәмгә килергә әзер торалар. Һава торышының нинди булуына карамастан, һәрчак юл куркынычсызлыгы сагында торучы хезмәткәрләрне сәламәтлектән аермасын дигән теләктә калабыз. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.